Бүтін Россия ауыл хуҗалыгын исәпкә алу барышында Нурлат районында Шулпан, Киекле, Мамык һәм Нурлат автотранспорт предприятиесендә урнашкан 4 участок эшләячәк. Анда утырачак 4 инструктор район буенча йөриячәк, 24 исәпкә алучы җиткергән мәгълүматны туплап барачак. Сез шәхси хуҗалык алып барасыз, терлекләр асрыйсыз, бакча үстерәсез икән. 1 июльдән өегезгә менә шушындый кыяфәттә кеше килеп керсә, куркып калмагыз. Бу исәпкә алучы. Калын дәфтәр, ручка, баш киеме һәр вакыт элемтәдә булыр өчен телефон, калын сумка, бер караштан аларны хат ташучылар белән бутарга мөмкин. Тик миссияләре башка. Бер исәпкә алучыга 400дән артык шәхси йортка кирип чыгарга туры киләчәк. Исәпкә алу өчен барлыгы 11 меңнән артык объект сайланган. Бүгенге көнгә Татарстан товарлар кайтты, кепкалар кайтты, жилетлар кайтты, сумкалар кайтты һәрберсенә. Алар барсы да участоклар бүленеп куелды. Сельхозперепись безнең 8 категорияга бүленә. Алар сельхозпредприятиелар, микропредприятиелар, КФХлар, ИПлар, дачалар. Дәүләт әһәмиятендәге бу масштаблы чараны уздыру өчен Нурлат районына 800 мең сумлап акча бүлеп биреләчәк. Моңа исәпкә алучыларны һәм инструкторларны йөртү өчен транспорт, участокларны саклауга тотылачак чыгымнар керә. Бүген комиссия әгъзалары әлеге мөһим кампанияга хәзерлек һәм аны оешкан төстә уздыру буенча киңәш уңаш иттеләр. Исәп участоклары билгеләнгән, вакытлыча эшкә алынган теркәүчеләр узган елның сентябрендә үк инде участоклар буенча узганнар. Аларның һәр кайсына 620 объект туры килә. Проведено переписное районирование, определены счетные участки. Утырышта исәп алуны уздыруга кагылышлы барлык эшче моментлар да тәгаенләнде. Халыкка мәгълүмат җиткерү, регламент, теркәүчеләрнең иминлеге, шушы чорда социаль мошенниклык кебек күренешләргә каршы туру һәм проблемалар турында да ачык итеп сөйләшенде. Кампанияны үткәрү өчен турыдан-туры җаваплы затларның отчетлары тыңланды. Нурлатта тоталь исәпкә алу оешкан төстә узарга тиеш. Мөһим кампанияга хәзерлек һәм аны үткәрү комиссиясе рәисе, район һәм шәһәр башлыгы Равил Кузюров куйган бурыч шундый.